Яңалыклар вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Татнефть төркемінің бірінші ижад лагері ашылды. Әлмәттә яшь автомобильчеләр ярышы. Қолабызда самбо буенча республика ярышлары үткәрелде. Машина белән эш итү һәм дулкынлану белән идарә итү җиңел түгел, бигрәк тә имтихан биргәндә. Елан, парковка, гараж ясап, кайберәүләр мондый маневрларда югалып калалар. Реаль имтиханга кадәр белемнәрне ныгыту өчен Әлмәттә егетләр һәм кызлар командалар арасында автомобильләр ярышы буенча бәйге узды. Ярышларны безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. ЮХИДИ хезмәткәрләре автомәктәп курсантларының теоретик һәм практик белемен тикшерделәр. Ләкин бу әле машина йөртү таныклыгы имтиханы түгел. Бәйгенең максаты яшьләр арасында юл хәрәкәте кагыйдәләрен белүне ныгыту, юлда җаваплылык хисен формалаштыру. Мы боремся за повышение культуры вождения на дорогах, учим молодежь для этого, вас этому учим, готовим. Ярышларда катнашучылар ике этапны уздылар. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен белү һәм автомобильне фигуралы йөртү. Конкурста 12 кеше катнаша, район күләмендә җиңгәннән соң республикага барып көч сынаячаклар. Конкурс нәтиҗәләре буенча шәхси зачетта Гыйсмәтуллин Илхам юл йөрү кагыйдәләрен яхшы белүче дип табылды. Автомобильне фигуралы йөртүдә Халиков Бакирга тиңнәр булмады. Бакир механик йөртүгә октябрьдән бирле укый. Теоретик экзаменны ул уңышлы биргән. Теорию я сдал за 1 минуту 51 секунду, без единой ошибки. Но это еще не лучший результат, я бы точно смог быстрее, просто нужно было дольше готовиться. Команда зачетында 6-нчы мәктәп җиңү яулады. 2нче урынны Түбән Мактаманың 2нче мәктәбе яулады. Дасаф автомәктәбе 3нче урынны алды. Туган якта туа хисләрем шул исем астында Азнакай иҗатчыларын бер сәхнәгә җыйган әдәби-музыкаль кичә узды. Шәһәр мәдәният йортында үткәрелгән әлеге чарага Азнакайда яшәп иҗат итүче шагыйрьләр, язучылар, шигърият, җыр-моңга гашыйк райондашлар җыйналды. Бу хакта тулырак Эльмира Шәрифуллина. Кызлар күңелен рәнҗетә күрмә, нәфис гөлләрне ишетә күрмә. Яшьлек еллары узмасын зая, кызлар күңеле ак умыр зая. Иҗади бәйрәмдә катнашучыларны район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Дамир Гыйләҗев сәламләде. Азнакай төбәге шушындыйдыр инде ул. Аны күпләр әйтә, Азнакайның суы, чишмә сулары шушындыйдыр инде ул дип. Бездә шулхәтле бай, талантка бай халкыбыз яши бүгенге көндә. Монда чара районда әле беренче тапкыр уздырыла. Монда язучылар да, тарихчылар да, шагыйрьләр дә бар. 1959 елда Маяк редакциясе каршында Мәхмүд Хәсәнов, Марсель Галиев, Нур Әхмәдиев кебек алпат язучылар, шагыйрьләр тарафыннан Гөлстан әдәби берләшмәсе барлыкка килә. Бүгенге көндә берләшмәдә 20дән артык актив әгъза исәпләнә. Аларның берсе 500дән артык җыр сүзләренең авторы Айгөл Вәлиуллина. Тормышы белән Кукма районыннан әйде Азнакайда күп еллар инде хәзер кеше Аллага шөкер. Җиһан сире китабы авторы. Көндә җырларга язылган күп җырлар бар. Санап тотырсызdır дип куйдым. Шигъри кичәнең залында район язучыларының китаплар күргәзмәсе дә оештырылган иде. Менә минем кулымда Акның гүзәл бүләге дигән китап. Әлеге китапны бар итүдә бүгенге көндә Гөлстан әдәби берләшмәсе җитәкчесе Гөлшәҗәк Хаҗиеваның да өлеше кергән. Әлеге районда яшәп, Гөлстан әдәби берләшмәсен җитәкләвем белән дә мин бүген шиксез горурланам. Үзем бүгенге көндә 6 китап авторы. Шушыл районның инде Бүләк авылында туып үстем. 9 яшымнан шигырьләр иҗат итә башладым. Кичә барышында үзешчәннәр авторларның җырларын башкардылар, балалар шигырь укыдылар. Коларның бик әзе миңа уйнарга тәйти, ул аларның кызыксынып бер шия да бер сүтә. Очрашу шулай ук театраль күренешләр, дәртле биюләр белән үрелеп барды. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Юность балалар сәләмәтләндерү лагерында Татнефть төркеменең беренче иҗади яшьләр фестивале үтте. Фестивальдә катнашучылар сәләтләрен күрсәтүдән тыш, киләчәктә Татнефтьнең иҗади мәйданчыкларында зур тамашалар булдыруда катнашу мөмкинлеген алачак. Лагерь творчества иҗат лагере сменасына 116 кеше сайлап алу турын узып килгән. Араларында 35 яшькә кадәрге Татнефть төркеменең яшь хезмәткәрләре, шулай ук Әлмәт дәүләт нефть институты студентлары бар. Эти ребята предоставили свои визитки, которые мы рассмотрели, сделали определенный конкурс, отобрали лучших, и сегодня этих лучших мы наблюдаем здесь. Татнефть компаниясе төркеменә кергән Айнур Сафин студент чагыннан ук иҗат белән шөгыльләнә. Видео чакыру килгәч тә танышу этабында гитарада уйнап җыр җибәргән. Ожидания от смены были такие, что с кем новые знакомства будут, с кем-то со знакомыми уже увижусь, пообщаемся, поделимся каким-то опытом друг с другом. Фестиваль 4 юнәлештә узды. Вокал, хореография, театр юнәлеше һәм медиа. Медиа үз эченә видеография, фотография, бер битле сайтлар белән эшләүне ала. Сайлап алу туры узган хәвәскәрләр белән профессионаллар эшләде. Смена ике як эчендә отышлы һәм файдалы булганга ошап тора. Правый, левый, пум, левый, правый, пур, па. Калабызда яшүсмерләр арасында самбо буенча республика ярышлары узды. Әлмәт физик культура клиентында республикабыз спортчыларыннан тыш Россия төбәкләреннән дә катнашучылар җыелган иде. Рәдифә Нигманова дәвам итә. Самбо буенча республика ярышларында Россиянең 10 регионнан 90 спортчы катнаша. Аларның һәрберсенең төп максаты үзләрен күләмдә күрсәтү һәм әлбәттә инде җиңү. Белектәге көчне арттыра, кыю һәм тәвәккәл итә. Самбо белән шөгыльләнүче егетләр дә, аларның тренерлары да моның шулай икәнен раслый. Калабызга җыелган спортчылар өчен бу ярышлар үз категориясенә чыгыш ясаучы балалар һәм үсмерләр арасында ярысы юк абруйлы санала. Аны самбо спорт төрен яратучы Ринат Насыйбуллин ярдәмендә менә инде 15-нче тапкыр уздырып киләләр. Развитие человека инде. Табигый, как говорится, физически развитие. И менә не то, что там крышу двигали, да крышу, уйдап крышу я крепко. Не то, что мы так стороны доходили, сам был интеллектуальная борьба. Это не только мышцы работают, и голова работает. Әлеге егетләр барысы да Калабызның 4-нче мәктәбендә укучылар. Самбо кләмендә инде 4-нче ел осталыкларын чарлыйлар. Я научился падать, вставать, научился побеждать манраж при борьбе с противником, приемами научился. Самбо меня учит не бояться каких-нибудь падений или взлетов. Я научился много всему в самбо. Ну, на соревнования первых я испытывала сначала мандраж, потому что было очень много народу, и я первый раз на соревнования пришел, и я очень волновался. А сейчас что ты испытываешь? Сейчас никакого мандража, это мои уже, одно соревнование из многих. Татарстанның самбо федерациясе башкарма директоры Альберт Вәлиулов сүзләренчә, самбо физик яктан ныгытып калмый, ул әле гаделлеккә, кыю һәм тәвәккәл булырга да өйрәтә. Девиз самбо — наука побеждать. То, что оно учит и себя самооценивать, там, защищаться. Мы не учим нападать, мы стараемся учиться защищать. Слово самбо происходит от слов самооборона, самозащита. Ярыш җиңүчеләре исемлегендә Әлмәт спортчылары да бихисап. Беренче урынны төрле авырлык категорияләрендә Егор Баранов һәм Әмир Хәлилов алган. Райнур Хәлилов исә 2нче урында. 3нче урынны алучылар исемлегендә Калабызның 4 спортчысы булар: Артем Хрусталев, Дамир Ежов, Станислав Даманов һәм Азамат Әсәдуллин. Рәдифә Нигманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Программабыз ахырында тагын бер файдалы мәгълүмат. 14 һәм 15 апрельдә сәгать 9-да Әлмәт мәшгульлек үзәгендә барлык теләүчеләр өчен вакансияләр ярминкәсе узачак. Анда реклама, сату буенча менеджер, бухгалтер, икътисадчы, шофер, слесарь, ремонтчы, авария, тергезелеш эшләре слесаре, администратор, азык-төлек сәнәгате инженер-технологы, сәүдә агенты, юрист, программист, инженер-программист һәм башка вакансияләр тәкъдим ителәчәк.
Ярминкәгә килүчеләр предприятиеләрнең кадрлар, хезмәтләр вәкилләре белән очраша. Шулай ук хезмәт һәм мәшгульлек турындагы законнар мәсьәләләре буенча консультацияләр ала алачак. Шулай ук эш эзләүчеләрнең мәшгульлек үзәге күрсәткән хезмәткәрләр турында белү мөмкинлеге булачак. Ярминкә Герцен урамы 86А адресы буенча узачак. Белешмәләр өчен телефон 8553 32 34 95. Бүгінгі шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Олия Бейрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.